Казанда шундый проездной бар иде, 750 сум, һәм анда 50 поездка булган иде. Бәлки ул бик уңайлы булмаган иде, чөнки менә мәсәлән син аны метрода гына аның белән йөри аласың, я автобуста йөри аласың. Мәсәлән, мин уку йортына гына түгел, төрле яшьләр оешмаларына, төрле секцияларга йөрим, эш буенча да йөрим. Шуңа күрә миңа метро белән дә, автобус белән дә йөрергә иде. Һәм миңа менә 2 төрле проездной аларга кирәк иде. 750 сум метро өчен һәм 750 сум автобус өчен. Шул бик уңайлы булмады, кызганычка каршы. Һәм менә ул да җитмидер. Мин бюджетта укыйм, шуңа күрә стипендия алам. Ләкин мәсәлән без шутладык, бер айга 2 якка гына алып, безнең 1300 сум төшә. Һәм шул стипендиялар алар мәсәлән менә шул транспортка гына җитә. Шулай ук безнең транспорт гранты бар Татарстан Республикасында. Мин шулай ук анда 2 мәртәбә җиңгән идем. Һәм кызганычка каршы ул бөтен студентларга да була алмый. Мин КНИТУ укучысы, студенты. Һәр укыйм 2нче курста. Мин стипендияны алмыйм. Үзем Үзбәкстаннан килдем. Безнең Үзбәкстаныбызда да бар шул проезднойлар студентлар өчен. Алар безлимитныйлар. Бер айга аласың проезднойны, шулай йөрисең, аннары үзгәртәсең. Менә монда шул проездной булмаган өчен безгә бик авыр. Тагын 750 сумлы проезднойларны алып ташадылар, анда 50 проезд иде. Һәр алар юк булгач бик авыррак чыга. Юл бәясе бер айга где-то 2000 сум чыга. Шуңа күрә һәр безгә студентлар өчен проезднойлар кирәк. Безнең группабызда бер генә кеше стипендияны ала. Бездә бик авыр укырга, шуның өчен бер кеше стипендияны ала, 4-легә ябылса, ул стипендия 1700 сум чыга. 5-легә ябылса 3600 сум чыга. 1700 алсалар, юл бәясе бер айга 2000 сум чыга. Шуңа күрә ул тик универга барыр өчен, университетка барыр өчен 2000 сум чыга. Тагын алар кая башка җирләргә баралар, туганнарга, авылга кайталар.